Biz хатын-кызлар сихиргә дә, бозымга да бөтен нәрсәгә ышанабыз. Ә менә егетләргә килгәндә, сез сихиргә ышанасызмы? Дөресен әйткәндә ышанмыйм. Мин авырган вакытта да, начар вакытта да мин врачларга барам. Врачларга күбрәк ышанам. Минем уйлавымча, бу проблемаларны сихиргә сылтап була, ләкин бүтән ысуллар да бар. Мин сихир белән бозымга ышанам, ләкин мин күрәзәчләргә ышанмыйм. Бәлки ул минем начар ягымдыр, белмим, ләкин туганнарым арасында да мине күрәзәчегә әйдә барыйк кызык бит, нәрсә әйтерләр икән диючеләр бар, ләкин мин аңа бик нык тискәре карашта торам. Чөнки күрәзәченең төрлесе бар. Бәлки алар нинди дә булса финанс мөмкинлеген арттыру өчен генә әлеге эшкә барганнардыр. Минем шундый иптәш кызымның апасы белән шундый ситуация булды. Ул кинәттән аның аяклары отказ бирде, йөри алмый башлады, урын өстендә утырырга мәҗбүр булды. Күпме генә түләп врачларга йөрмәде, кая гына нинди лечениялар алмады, ләкин бер файдасын да күрмәде. Бу апага мөрәҗәгать итәргә адрес бирделәр. Бер шундый сихирче әбиеңә барырга. Ул анда барды. Дөрестән дә эш тапкыр барганнан соң бу апа аякка басты, үзендә ниндидер яшәү көче тойды. Һәм менә тип әйтмәгәнем булсын, алдагы көндә үз аякларында тормышны үзе алып бара. Сихиргә ышанмаучыларга шуны әйтәсем килә. Бәлкем безгә сихиргә ышанып түгел, үзебезгә ышанып кирәктер. Мәсәлән, бит инде тормышта шулай бит инде. Әгәр дә үзебезгә ышанмыйбыз икән, килеп чыкмый дип барабыз инде. Әгәр дә үзебезгә ышанып, булай икән бу дип эшләсәк, оптимист булсак, бәлкем бөтенләй бердә барып чыгар. Менә шулай, хөрмәтле телевизор караучылар, безнең бүген кунакларыбыз төрле фикерләрне җиткерә, кемдер ышана, кемдер ышанмый, һәм гомумән аңардан саклану, сихирдән саклану хакында бик төгәл генә җавап бирүчеләр дә бар. Сихир турында сөйләшү өчен без стәл янына үзебезнең кунагыбызны, ир-егет кунагыбызны чакырыйк. Ул бүген сихир, бузык һәм гомумән шушындый мистикалар белән күптәннән кызыксынучы, үзе белгән вакыйгаларны газета битләренә дә язып баручы кеше Захит Мәхмүтов. Рәхмәт итегез, Захит әфәнде. Бик актуаль әйбергә әйләнде бу сихир ясаулар, кешене бузулар әйбит. Сез ничек уйлыйсыз? Булайга китсә, киләчәктә гомумән сихир ул гомум кешелек бәласенә әйләнмәс микән? Менә экраннарда күрсәтелгән хатыннан башчысы килә. Рәхмәт итегез. Менә ул ире белән талашкан. Ире 3 көн каядыр йөргән. Кайсыр бер хатын янында, шулай бит инде. Әйләнеп кайткан. Әлбәттә, 3 көн инде каядыр йөргән ир, әлбәттә үзгәреп кайта. Анары бит ирекле хатыннар, алар тәҗрибәсез хатыннарга караганда алар шәбрәк иркәли. Аларда тәҗрибә зуррак була. Монда минемчә сихирның катнашы түгел. Катнашы монда гомумән юк сихирның. Монда ни бар, менә 2 балалы хатын, аның тәҗрибәсе зур. Әтеге кыз баланың әле яшь хатынның тәҗрибәсе зур түгел. Күп гаиләләр нәрсә өчен таркала? Чөнки ирекле хатыннар тәҗрибәлерәк булалар. Минемчә, менә бу сексуаль тәрбия бирү, сексуаль белем алу дигән нәрсә кирәк. Аңлашыла, тәҗрибәле хатын янына китә, ләкин бу тәҗрибәле хатын көннең берендә моңардан туеп, монда ташларга мөмкин бит. Бу очракта инде теге беренче хатын янына кире кайту мөмкин булыр микән? Башла кабул итми бит. Лев Толстойның Арора дигән әсәрендә бер сүз бар. Әгәр дә ир кеше икенче хатын белән булай икән, аңа инде аның 3-нчесе дә, 4-нчесе дә, 5-нчесе дә кирәк дип. Әгәр дә инде хатын-кыз бер икенче ир кеше белән булай икән, аңа инде 3-нчесе дә, 4-нчесе дә, 5-нчесе дә кирәк. Менә бузыклык менә шу инде ул. Ул вәсвәсә дигән сүз. Әгәр дә инде кеше гашык булай икән, әлбәттә менә гашык булган кешенең бит аң үзгәрә. Кеше ярата башлый, аның кимчелекләрен күрми башлый. Без моны сихир дип атыйлабыз. Ләкин чынында без менә бу тапшыруда сихир белән имтымчылыкны бутадык. Бу дөньяда бар имтымчылар. Менә әйтте бит әле бер кыз бала. Апамның монда аягы йөрбидер, сихирче янына бардык та, ул йөгереп китте дип. Сихирче янына бармаганнар алар. Алар имтымчы янына барганнар. Ләкин сихирчеләр бер вакытта да үзен сихирче дип әйтми, чөнки сихирче дигәчтен кеше курка, алар янына бармый. Алар нәкъ менә үзләрен әнә шул йомшаграк сүз белән имтымчы дигән сүз белән атай. Безнең татар халкында гомумән имтымчылык зур үсеш алган булган. Үлән белән давалаганнар, тайган сөякне, умыртка сөягне урынына утыртканнар. Гөнаһка саналмый. Бусы хәтта Коръән тарафыннан яклана да бу әйбер. Монда дуга белән давалыйлар, өшкерүләр име. Әйе, имтымчылык Коръән тарафыннан берничек тә инкар ителә алмый.
Ләкин менә сихерчеләр дигәне бар бит әле. Менә яңадан теге сорауга кире әйләнеп кайтыйк әле. Чынлап та гаиләне бозу өчен менә шушында сихер ясаучылар да бар. Яшьләр арасында да хәзер бик күп. Кара магия дибез, ак магия дибез. Менә шуларны өйрәтүчеләре бар хәзер. Әгәр дә син сихер дигән нәрсәгә ышанасың икән, әлбәттә син ширгә сабышачаксың. Әйтик, мәсәлән, өендә энә табасың анда, сихерләнгән төймә табасың мыймы? Әгәр дә син аңа күреп кенә карыйсың икән ул нәрсәгә, әлбәттә син ул алмаячак. Бу нәрсәгә ышану. Сез сихергә ышанмагач ни өчен соң шушы вакыйгалар хакында шактый гына күп материалларны бастырып чыгарасыз? Без сихерчеләрне, күрәчеләрне мактап чыгармадык берсендә. Без аларны һәрвакытны әгәр дә язып чыгабыз икән, сихерчеләр яисә күрәч турында, без аның дөрес түгеллеген язып чыгабыз. Димәк, шундый пропаганда алып барасыз. Без инде үзебезнең газетада хәтта ышанмагыз инде сихерчеләргә, күпме чыларга була инде дигән хәтта игъланнар да чыгардык. Заһид әфәнде, менә безнең сюжетыбыз герое, ул бүгенге көндә ирендә бозык һәм аны төзәтеп булмый дип уйлый. Ә сез ничек уйлыйсыз? Бу хәлдән чыгу юлы бармы? Бар. Бу ханымга үзен-үзе кулга алырга кирәк. Әлбәттә, ир бирмәк, җан бирмәк диләр. Ләкин кайбер вакытларда сабырлык, сабыр төбе сары алтын дип әйтәләр бит. Сабырлык бар үзенекен эшли. Ул берни сихерчегә дә барга тиеш түгел, күрәчегә дә барга тиеш түгел, көтсен ул. Ирләр барыбер да гадәттә алар тегендә монда йөреп кайткачыннан соң барыбер алар беренче хатынга әйләнеп кайталар. Беренче хатынны Алла биргән дисәләр, икенчесен шайтан биргән диләр. Шулай бит. Бар Алла биргәнне әйләнеп кайталар. Түземле булса. Менә бүгенге сюжетыбыз героедагы ир шикелле үк читкә йөрүче ирләргә нәрсә дип әйтер идегез сез? Сез менә турыдан-туры әйтсәм, кайбер кешеләр аптырап та калалар инде. Ирләрнең 99% алар хыянат итә инде. Аны психологлар да аклаганнар, ул ирләрнең канында ята ул. Адәм баласы адашып йөри дә, барыр да, менә урманда адашып йөри адәм баласы. Адашып йөри дә, шуннан соң сукмак таба да бу алангамы, ашыклыккамы килеп чыга. Ә хатын кыз гомере буе аның адашып йөргәннән соң туры юл тапканын көтеп утырырга тиеш була. Шулай килеп чыга. Монда мин алай дип әйтмәсәм, хатын кызларында бит төрлесе бар. Хатын кызларның да адашып йөри торганнар бар. Әгәр дә хатын кыз адашмаса, ирләр адашмасы. Менә адашкан хатыннар, аерылган хатыннар күп булу аркасында бик күп ирләр адашып йөриләр. Мин менә шулай дип уйлыйм. Хәзер бит хатын кыз, мин ирдән башка яшим диләр дәйме? Эшмәкәрлек белән шөгыльләнә башлыйлар да, мин гаиләне үзем туйдырам. Мин машинаны да үз алам, фатирны да үзем ала алам дип әйтәләр, име? Ир кирәк түгел аларга, име? Менә шуннан соң балалар проблемасы башлана. Менә шуннан соң башка гаиләләр җимерелә башлый. Шайтанның бит аның бөтен көче нәрсәдә? Ул матурлык белән алдалый кешене. Алдалап китерә. Менә мин матур, менә кил монда минем яныма. Менә мин нидә матур. Сыйыклык белән, менә шу аракы белән, шул әфюн наркотиклар белән алды, шулай бит. Менә шушы адашулар булмасын өчен без Коръәнгә кайтырга тиеш. Ә менә шул шайтан барлыгын, шайтанның матурлык белән алдавын белә торып, ирләргә кай вакытта алданмаска мөмкин түгел. Турыдан-туры җавап бирәм. Совет чорында тәрбияләнгән кешеләрнең күпчелеге инде аларның имансыз булган кешеләр бит. Шулай бит. Алар араксында эчтеләр индеме, гаиләсендә таркаттылар дигән кебек индеме. Менә хәзер яңа буын үсеп килә. Чиста буын үсеп килә. Менә шушы буын, менә аңа кадәр буын эшләгән ялгышлыкларны кабатламасын иде дип әйтмәкче булам. Менә шушы чиста буынны үстерәбез икән, бездә ул сихер дигән нәрсәгә урын калмаячак. Гаиләләр дә тату, матур гына яшәячәкләр. Араксы да булмаса, менә шунда безнең тәртип. Безнең бу тапшыруларыбыз күпмедер күләмдә безнең авыр хәлдә калган тамашачыларыбыз өчен генә түгел, киләчәк буыныбыз өчен дә, менә яшьләр бездә бик күп утыра, алар өчен дә, алар саклансын, алдан ук әзер булсын өчен, әйбит. Менә әйтик, бүген балалар тәрбиясенә күчик әле аз гына. Сез бит балалар белән дә күп эшләгән кеше. Бүген телевизорны ачсаң, Зачарованные, Гарри Поттер, тагын әллә кемнәр, сихерчеләр турында, магия турында фильмнар. Сез ничек уйлыйсыз? Менә мондый пропаганда алып барган очракта безнең балаларның психикасына тәэсир итеп, безнең балаларыбыз гомумән һәр төрле сихер белән, бозык белән шөгыльләнүче кешеләргә әйләнмәс микән? Мин булай дип уйлыйм. Адәм баласы дингә бирелергә тиеш. Менә дин ул безнең телне дә саклап килгән, иманны да саклап килгән. Әгәр дә безнең балаларыбыз шуннан да кичкенәдән иманлы булып үсәләр икән, алар бернинди сихергә дә, бернинди күрәзәгә дә ышанмаслар дип уйлыйм. Әгәр дә адәм баласының иманы юк икән,
ул иман урынына шайтан кіріп ұялый. А шайтан, өзіңіз білесіз, енді ол бик көп вәсвәсәгә дә ия, ул адәм баласын котырта да, саташтыра да, юлын да адаштыра. Шуның өчен мин күктән ингән Коръән Кәрим, ул безнең менә безнең йолдызыбыз, ул безнең карап тора торган кыйблабыз булырга тиеш. Безнең халыкта Ходай сакланганны саклармын дигән хөрмәтле тамашачылар, менә бүгенге тапшырудан соң инде һәрберегез дә алдыгызны, артыгызны карап йөрсәгез иде. Ирләргә мөрәҗәгать итеп шуны әйтәсе килә, үзегезнең кулыгыздагы, яныгыздагы хәләл җефетегезне ышкындырмагыз, маҗара эзләп йөрмәгез. Коръәндә язылганча, каягына барса да сихерче бәхетсез. Сихерчегә мөрәҗәгать иткән кеше дә үз өстенә әлеге бәхетсезлекне ала түгелме соң? Бүгенге тапшыруыбызның герой Мөршидәнең язмышы сезгә сабак булыр дип ышанып калабыз.